Башта татарча аудио яңгыраячак. The English version will follow after. Шерешмә. Эко эш панносы. Капчык киндере, җыелып яткан җете төсле җепләр. Тамбурлы чигү, күпертелгән элмә ысулы. Алмания һәм Италия. Гөлнур Даутова, панно авторы. Җәмилә Фатыйхова һәм Камил Сафин, моделләр. Рустем Хайдаров, фотограф. Рафис Хөснетдинов, җырчы, композитор. Дилә Булгакова, сүзләр авторы. Үзара асимметрик тоташкан чәчәкләр рәсеме татар кулы иҗатында борынгыдан кулланыла. Чын табигатьтә беркайчан да янәшә үсми торган яисә елның төрле айларында чәчәк атучы чәчәкләр дә бүрек ботакта сыеша ала татар гамәли сәнгатендә. Әлеге төскә бай үсемлек мотивы 2020 ел өчен әзерләнгән беренче ханым татар календарендә шулай ук урын алды. Бизәкләр аша заманнар, буыннар, кешеләр тоташа. Без үзебез дә яңа традицияләр тудыручы. Гөлнур, Алмания. June. The panel Eco Work. Linen, bright-colored thread. Crocheting method. Germany and Italy. Gulnur Dautova, author of the panel. Jamila Fatikhova and Kamil Safin, models. Rustem Khaidarov, photographer. Rafiz Khusnutdinov, singer, composer. Dila Bulgakova, author of the lyrics. The image of interconnected asymmetrical flowers has been used since ancient times in Tatar handicrafts. In real life, flowers that never grow side by side or bloom in different months of the year can fit in the same branch in Tatar applied art. This colourful plant motif also appeared in the first 2020 Tatar calendar Hanım. Through ornaments and generations, people are connected. We ourselves are the creators of new traditions. Gulnur, Germany.